Барчаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең күпме санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак, пак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз дин, мусульман кардәшләрем, дорогие братья, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһ Тәгаләнең шиксез сәламнәре, аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Ихлас күңелдән һәр берегезне шушы изге, мәртәбәле булган Айдул Фитр Рамазан гаете белән тәбрик итәм. Аллаһ Тәгалә һәр беребезнең дә тоткан уразаларыбызны, укыган намазларыбызны, әйткән зикр ва тәсбихларыбызны ялварып сораган дугаларыбызны кабуллардан кылсын. Гынах хаталарыбызны кичерсен. Һәр беребезгә бәрәкәтле, хәерле тормышларда булып, үз хузурына иман белән кайтарса иде. Вагъда иткән җәннәтләренә кертеп, җәһәннәм газапларыннан сакласа иде. Газиз кардәшләрем, әлхәмдүлилләһ, дип Аллаһка хәмд сана әйтәбез. Аллаһ Тәгалә безгә изге Рамазанга ирешергә, аның гыйбадәтләрен кылырга насыйп итте. Бу безгә Аллаһның шиксез рәхмәте һәм фазиләтедер. Залика фадлуллаһи ю'тиһи ман яша. Раббыбыз Аллаһ Кур'ани Кәримдә Җомга сүрәсендә нәрсә диде? Бу Аллаһның сезгә булган рәхмәте, фазиләтедер. Ул үз рәхмәтен кемгә теләсә шуңа бирә. Валлаһу зул фадлил азим. Һәм Аллаһ шиксез фазиләт иясе һәм бөектер. Аллаһ Тәгаләгә булган иманыбыз, хак булган динебез, изге Рамазан айы безне 30 көн дәврендә бергә җыйды. Безгә саф булып тезелеп намазлар укытты. Һәм Рамазан безләрнең тәннәребезне җыю гына түгел, бәлки иң мөһиме ул безнең җаннарыбызны җыйды. Субханаллаһ. Рамазан айы, аның гыйбадәте никадәр бәрәкәт, никадәр нур алып килә икән мөэминнең тормышына, мөселман өммәтенә. Шуннан да, азиз кардәшләребез, без мөселманнар, кан туганлыгыбыз булмаса да, бер атадан, бер анадан килмәсәк тә, без сезнең белән кардәшләр. Без сезнең белән туганнардыр. Аллаһ Тәгалә Кур'ани Кәримдә иннамал муъминуна ихва диде. Дөреслекдә мөэминнәр, иман ияләре туганнар диде. Братья диде. Фа аслиху байна ахавайкум. Шуңа күрә кардәшләрегез арасын төзәтегез диде. Бу Хуҗурат сүрәсе 10-нчы аят. Кызганыч җәмәгать, һәр кем тормышта үз казанына чумган.
үз казанында кайный һәм үз кайгыларында яшәп, безгә еш кына кардәшләр белән күрешү, кардәшләр белән аралашу җитми. Арадагы мәхәббәтебезне ныгытып тормасак, туганлык агачына сулар сибеп тормасак, араларыбыз сизелми дә суына башлый. Кардәшлегебез какшый башлый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә «Ва'тасиму бихаблиллаһи җами'ан» диде. Аллаһның ныклы арканына, ягъни Коръәнгә, Сүннәткә, Аллаһның диненә ныклап тотыныгыз диде. «Вәлә тафаррaqu» таркалмагыз диде. Айрылмагыз диде. «Вазкуру ни'маталлаһи алейкум» һәм Аллаһның сезгә булган нигъмәтләрен искә алыгыз. «Из кунтум а'даан фа'аллафа байна кулубикум» ди. Сез кайчандыр бер-берегезгә шит, бер-берегезгә дошман булсагыз, Аллаһ йөрәкләрегезне берләштерде ди. Бәйләде ди. «Фаасбахтум бини'матихи ихвана» һәм Аллаһның нигъмәте белән сез туганнар булдыгыз, кардәшләр булдыгыз диде. Әл-Имран сүрәсе 103-нче аят. Азиз кардәшләрем, Раббыбыз Аллаһ безгә үзебезнең Аллаһ каршында булган дәрәҗәбезне күтәрү, биек әҗр саваплар алу, кыямәттә зур дәрәҗәләргә ирешү өчен бик күп ишекләрне ача. Һәм менә шушы мөселманнарның бер-берсен яратуы, бер-берсе белән туган булып яшәүе, мөхтәрәм җәмәгать, кыямәт көнендә аңа бик зур дәрәҗәләр, бик зур мәртәбәләр китерәчәк. Бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраткан, якын күргән ике мөселман кыямәт көнендә аңа шундый дәрәҗәләр әзерләнгән. Хәтта пәйгамбәрләр аларның дәрәҗәле урыннарын күреп көнләшеп торачаклар. Кемнәр? Пәйгамбәрләр. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, дөреслектә Аллаһның куллары арасында шундый кешеләр бар. Алар пәйгамбәрләр түгел, алар шаһидләр түгел, әмма аларның дәрәҗәләренә хәтта пәйгамбәрләр һәм шаһидләр дә карап кызыгырлар диде. Көнләшерләр диде. Шуннан соң бу гаҗайып сүзләрне ишеткәч, ничек инде? Как может быть такое? Увидев этих людей в судный день, будут завидовать даже пророки. Шуңа күрә кешеләр сорадылар: «Я Расулаллах, кемнәр соң алар?» Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: «Алар ди. Аларның кан туганлыклары юк, алар бер фамилиялы кешеләр түгел, бер әти, бер әнидән тумаган. Бер-берсен бәйләп торучы акчалары да юк, мал-мөлкәтләре дә юк. Бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яратучы мөэминнәр диде. Аллаһ белән ант итеп әйтәм диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Аларның йөзләре якты нур булыр. Алар кыямәттә нур ишендә булырлар. Башкалар курыкканда алар курыкмаслар диде. Шуннан соң сөйкле Пәйгамбәрбез Юнус сүрәсенең 62-нче аятын укыды. Әлә инна әулия Аллаһ. Аллаһның әулияләре ди. Әулия кем ул? Аллаһның яраткан дуслары ди. Ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун ди. Юк аларга һич бер курку, юк аларга кайгыру ди. Менә бу җәмәгать безнең дуслыгыбызның, безнең кардәшлегебезнең җимеше,
пәйғамбәрләр күреп, қызығып тұрырлық болғаш, демәк, мұның әжірі, мұның дәрәжесі зурдыр. Һәм біз менә шушы кардәшлегебезне сакларга тиеш. Без аны ныгытырга тиеш. Һәм шушы кардәшлекне ныгытуның бер зур сәбәбе бер-береңнең тормышын өйрәнү, бер-береңнең хәсрәтләрен белү, проблемаларын белү. Әгәр дә син үз тормышың белән генә яшәсәң, бу ягыңны да белмисең, монсын да белмисең, ул анда авырып ята, даруга акчасы җитми, ә син белмисең дә. Аның туганы үлгән, нишләргә белми, ә син белми дә калдың. Әгәр дә мөэминнәр алай яшәсәләр, җәмәгать, безнең кардәшлегебез булмаячак. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер-берегез белән ярдәмләшеп яшәгез диде. Бер-берегезнең хаҗатын, хаҗат дигән сүз потребностьларын, нуждаларын үтәгез диде. Һәм җәмәгать, карагыз, узын хадис, вакытыбыз әз. Ул хадисны укып тормыйм, бик яхшы хикмәтле хадис. Табарани риваятында килә. Ихтикаф турында. Менә Рамазанда арабыздан кайсыларыбыз ихтикаф кыла алды? Җәмәгать, әлегә ихтикаф кылу, ягъни соңгы 10 көнне мәчеткә бикләнеп, хатыныңны, балаңны калдырып, гыйбадәткә бирелү әле безнең бик азыбызга гына бирелгән. Бик азыбыз гына аның 10 көнен тотала. Ә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Минем өчен диде. Пәйгамбәребез 20 көн кылды ихтикафны. Минем өчен бер кардәшемә килгән проблемага алыну һәм шул проблеманы ахырына җиткерү, ягъни аның проблемасын хәл итү, мәчеттә бер ай ихтикаф кылудан минем өчен хәерлерәк диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Карагыз, бер ай кем ихтикаф кыла? Андый кешеләр юк. Ләкин синең бер дустыңа тормышында проблема килгән, авыр бер үзенә хәл итәргә, ә синең кулыңнан килә. Әгәр дә син шул проблеманы алынып, шул проблема белән шуны ахырына җиткергә ярдәм итсәң, синең гамәл дәфтәреңә, җәмәгать, бер ай ихтикаф кылган саваптан да күбрәк савап языла. Менә бу безнең бер-беребезгә ярдәмләшүнең дәрәҗәседер. Кем кардәшенең хаҗәтендә булса, Аллаһ аның хаҗәтендә булыр диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә тормышында кемгәдер ярдәм итә аласың икән, тормышында кемгәдер ярдәм кулы сузып, аның күңеленә килгән авырлыкны җиңеләйтә аласың икән, тормышын җиңеләйтә аласың икән, сөенеп башкар һәм бел, Аллаһ сиңа әҗрен бик күп бирәчәк. Менә бу беренчесе, җәмәгать, кардәшлекне ныгыта торган, ярдәмләшеп яшәргә кирәк. Кешеңне кайвакыт бигрәк тә кулындан килә торган, властьта булган кардәшләребезгә, җәмәгать, бер звонок ясасалар, кемнеңдер язмышы үзгәрә, кемнеңдер тормышы җиңеләя. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында Усман ибн Гаффан җомга сайын базарга барып, бер кылны сатып алган һәм әйткән: "Мин сиңа дару свободу" дигән. Ул аны азат иткән, аның язмышы үзгәргән. Ул кылдан ирекле кешегә әйләнгән. Шуның кебек, кайвакыт син бер звонок белән, бер кешегә барып сөйләшеп, бер кешенең, кардәшеңнең язмышын үзгәртүгә, күпме башындагы бәлаләрен алуга сәбәп булырга мөмкинсең. Икенчесе, җәмәгать, әлбәттә, бүтән кардәшләргә өлгереп булмый. Бүтән кешегә ярдәм итеп булмый, ләкин ярдәм күп кешегә кирәк. Арабызда бик күп мохтаҗ кешеләр бар. Мохтаҗ дигән сүз акчага гына түгел. Кемгәдер насихат, кемгәдер мал-мөлкәт, кемнеңдер тормышында аңа әзрәк кенә этәреп җибәрергә кирәк. Дөнья буйлап карасаң, хаҗаты төшкән кешеләр күп. Шуңа күрә мөселманнар бер-берсен билеп бетермәсәләр дә алар дуга кылырга тиешләр. Менә Рамазанның кичләрендә дә безнең көн сайын дәресләр булды. Күп сөйләргә тырыштык, бер-береңә
хайыр дұға қылу турында. Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам нәрсе дейді? Әгәр дә бір мұсылман икенче мұсылманның артында деген сөз тігісі көрмәгәндә, білмәгәндә, аның өчен изге дұға сұраса, Аллах баш очына фәрештә җибәрер диде. Һәм шушы фәрештә амин дип торыр диде. Һәм синең үзеңә дә шушы изге дұға булсын дип әйтер ди. Шуңа күрә җәмәгать, кардәшләребезгә дұға кылыйк. Һәм без Рамазанның кичләрендә гаҗәеп ике мисал китердек. Беренчесе Абу Дарда радиллаһу ан. Ул бөек сахаба, күп намазлар кылган. Төне буе ул намазлар укыганда 300 дустына дұға кыла торган булган. 300 дустына. Хәтта аның хатыны сораган Умму Дарда, нигә син шушы 300 дустыңны санап, һәр төнне дұға кыласың дигән. 300 түгел, 360, 360. Җәмәгать. Һәм ул нәрсә дигән? Пәйгамбәребезнең шушы хадисен китергән. Мин 360 дустыма дұға кылсам, фәрештә миңа 360 мәртәбә дұға кыла дигән. Шуңа күрә калдырмыйм дигән. Хамдун ад-Даллал дигән зур галимебез, аның кагазында 300 дустының исеме язылган булган. Уйлап карагыз, 300 дусты. Һәр төнне тәһаҗҗүд укыганнан соң ул шәмен яндырган һәм шәм астында шуларның исемнәрен бөтенесен дә укып, аларга дұға кылган. Бер төнне Хамдун арган булганмы, йоклап киткән, шәмен кабызмаган. Ягъни тәһаҗҗүдтән соң аларга дұға кылмаган кагаздагыларга. Шул төнне аңа төш кергән, җәмәгать. Төш кергән, моны Ибн Җаузи китабында китерә. Төшендә шул исемлектәге бер кеше аңа әйтә икән: "Эй Хамдун, бүген шәменне кабызмыйсыңмыни?" дигән. Бәлки ул үлгән кеше булгандыр. Бигрәк тә алар безнең, чөнки дуслар арасында үлгәннәре дә була. "Шәмеңне кабызмыйсыңмыни бүген?" дигән. Ул уянып киткәндә, йөгереп барып, шәмен кабызган һәм теге кагазны алып, 300 дусты өчен дұға кылган. Менә шулай итеп җәмәгать, динебез, ислам безне өйрәтә. Менә җәмәгать, мин вагазны кешегә сөйләсәм дә беренче үземә сөйлим. Шушы сахабаларның, галимнәрнең дусларына бер-берсенә дұға кылуларын укыганнан соң, иншалла Рамазаннан соң мин үзем компьютер артына утырып, бүтән дусларымны язасым килә. Беренчедән минем беләсем килә, ничә дустым килеп чыгыр микән. Икенчедән, мин аларның күпмесенә дұға кыла алырмын микән. Чөнки аларның үлгәннәре дә бар, исәннәре дә бар. Шулай бит, кемнәрдер исән списоктан, исемлектән үлгәннәргә күчеп бара. Ләкин без аларга барысына да дұға кылып, аларны сөендереп торырга тиешбез. Дорогие братья, милостивый Аллах одарил нас прекрасной возможностью встретить Рамадан и провести его дни и ночи в поклонении. О Аллах, мы благодарим Тебя за то, что Ты создал нас мусульманами, за то, что Ты одарил нас великим поклонением, намазом, постом и другими благами. Дом Аллаха, мечеть, на протяжении целого месяца собирал сотни братьев, и среди них были и татары, и узбеки, и таджики, и русские, и кавказцы, и казахи, и киргизы, арабы из Египта, с Алжира, с Марокко, с Индонезии братья были, Филиппины, индусы и так далее, и так далее. Вот в этом шатре каждый день мы собирались, только мужчин, женщины были в мадресе около 200, примерно 400 с лишним человек. Вот, дорогие братья, я скажу честно, мы уже более 20 лет, я сам как имам проводим ифтары, скажу честно, в последние годы иногда у меня возникали сомнения насчет коллективных ифтаров. Потому что кто-то подходит, говорит: "Хазрат, ну сколько можно кормить людей, кормим, а бесполезно, да?" Некоторые говорят: "Да они даже намаз некоторые не читают." Вот волонтеры были там, у нас не первые ряды,
эти полные были, а последние в Рамадан. Понимаете? Я им говорю, на намазе первые ряды надо, а не последние, которые ближе к кухне, ближе к столовой. Понимаете? То есть, много говорят, и братья, да, кто-то приходит только покушать, но, понимаете, после долгих размышлений я все-таки пришел к тому, что даже если люди придут сюда только покушать, да, они побудут в мечети Аллаха. Они побудут в джамаате, где мусульмане, где братья. Они халяль еду покушают. Разве это не благо? Разве нам жалко накормить кого-то, да? Ведь это есть основа религии. Поэтому, дорогие братья, в коллективных ифтарах есть баракат. Ифтары, они создают движение. Они оживляют мечети. Вот посмотрите, какая у нас была мечеть. Это как пчелиный рой был. Везде были люди. Тут дети, там сестры живут целой жизнью. Тут братья, тут казаны. Хотелось бы, чтобы целый год у нас так было, дорогие братья. Машаллах. Также ифтары воспитывают в сердцах людей любовь к домам Аллаха. Потому что мусульмане, люди должны любить мечети. Также ифтары дают возможность зарабатывать награду братьям и сестрам. Каждый день ифтар у нас только стоил 150 тысяч рублей. Это если умножить на 30, это около 5 миллионов рублей. Дали братья. Это не за счет мечети все. Это братья выкупили. Через неделю мы до Рамадана все продали все дни. Через неделю все начали мне звонить. Хазрат, пожалуйста, мы же друзья с тобой. Дай мне один день. Я говорю, я же не могу 31 день придумать. Все, раскупили, надо было раньше думать. Я говорю, на следующий год можете сейчас проплатить. Поэтому, альхамдулилля, мусульмане соревнуются, чтобы заработать награду. Ведь 650-700 человек дома не соберешь. В ресторане не соберешь столько людей, особенно за такую цену. Поэтому это возможность зарабатывать награду. Сколько братьев здесь просто работали весь мир. День и ночь убирались, готовили, повара работали. Это же целое движение. Поэтому пусть Аллах наградит каждого. И самое главное, дорогие братья, еще раз возвращаюсь к этому. Еще на татарском я об этом говорил. Самое главное, вот эти наши ифтары, коллективные намазы, таравих, месяц Рамадан, они объединяют наши сердца. Абдулла ибн Салям, радиаллаху анху, рассказывает, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, прибыл в Медину мухаджиром, переселенцем, народ заждался, и он собрался возле него. Возле него собрались толпы народов, мусульман, они ждали пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И они ждали от него ценнейших наставлений. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, обратился с первой речью к ансарам, к мухаджирам. И знаете, что он сказал? Он сказал, «Я аюханнас, о люди, афшус салям». Приветствуйте друг друга, научитесь здороваться друг с другом. Вот с чего он начал. Приветствуйте друг друга. Ва ат'имут та'ам, кормите людей. Сделайте так, чтобы не было голодных. Василюль архам, усиливайте, укрепляйте родственные узы. Найдите своих родственников, помогайте им жить, живите как родственники. Васаллю ваннасу ниям, совершайте намаз, ночные намазы, когда люди будут спать. Тадхулюль джанната бисалям. И тогда войдете вы в рай, и ангелы встретят вас с приветствием салям. Вот с чего начал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. С первых дней он начал объединять сердца. С первых дней он призвал, чтобы люди здоровались друг с другом, приветствовали. С первых дней пророк, саллаллаху алейхи вассалям, учил, если у тебя есть еда, ты должен поделиться с этой едой со своим соседом, со своим братом, кормить людей. Это он обустраивал быт людей, он решал социальные проблемы общества. И, дорогие братья, мы тоже услышали его слова. Каждый день месяца Рамадан только в этой маленькой мечети. У нас мечеть не очень большая, поэтому мы здесь, где только сегодня не собрались, да? Поэтому я прошу прощения. Очень много братьев сейчас, иншаллах, я надеюсь, что они, Маратовы, слышат нас, да?
в мечети, они не могут видеть имама. Кто-то во дворе, да, ну, иншаллах, дай Аллах, чтобы Аллах всех нас в одном здании собрал, да. Мы вынуждены так скитаться по зданиям, по шатрам, да. Но, дорогие братья, только наша мечеть каждый день готовила, раздавала 1000 порций еды в день, каждый день. И это ни копейки не за счет мечети. И альхамдулилля, через наш проект, замечательный проект «Приют человека», мы в течение года, ежедневно, круглый год кормим в день 1000 человек. Только в Казани. Только в Казани. Это каждый день. Альхамдулилля, столько у нас кафешек, ресторанов, братьев, они с нами работают вместе. Это не Хазрат кормит людей, это они, наши братья, Медина, Азу, Ханума, Итле, вот эти всем известные общепиты, машаллах, они нам помогают, альхамдулилля, и готовят. Сюимбике, они готовят эту еду, раздают. Каждый день 1000 человек. И к нам примкнулись Челны, Елабуга, Нижнекамск, Агрыз, Менделеевск, Нурлат. Вот сейчас на очереди стоит у нас, ждет нас Зеленодольск. Там будем открывать. Уже около 1500 человек мы в день кормим. В день, каждый день. Поэтому, альхамдулилля, это благое дело. И, дорогие братья, нужно заметить очень важную вещь. Нас собрала здесь не только мечеть. Нас всех с вами собрал вот этот замечательный город. Дорогие братья, нужно признать, город нас собрал с тысячелетней историей. В свое время пророк, саллаллаху алейхи вассалям, мы знаем, он был вынужден оставить свой родной город, Мекку. Родной, любимый его город. И несмотря на то, что многобожники Мекки нанесли ему страшную боль, нанесли боль всем мусульманам, пророк никогда не переставал любить Мекку и скучать по ней. Вечерами в Медине он сидел и в слезах вспоминал свою Мекку. Он скучал по Мекке. И он говорил: «О Мекка, нет лучшего и более любимого города для меня, чем ты». Он разговаривал со своим городом, и он говорил: «Если бы не твой народ, который вынудил меня покинуть тебя, я не стал бы жить ни в одном городе, кроме тебя». Этот хадис в сборниках имама ат-Тирмизи. Поэтому он любил свой город. Но он оставил этот город. Он переселился в Медину. И когда он пришел со своими сподвижниками в этот город, в Медину, там не было бараката. Там не было чистых вод. Там был плохой климат. Даже многие сподвижники, они начали болеть в Медине. Абу Бакр заболел, Муазин Билал болел, их судорожно лихорадило. И они болели. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда увидел этого сподвижника, того сподвижника, которые мучились болезнями, он сделал дуа за Медину. Это дуа в сборнике имама аль-Бухари. И он сказал: «Аллахумма хаббиб илейна аль-Мадината, кама хаббабта Мекката, ау ашад ва сахиха». Он сказал: «О Аллах, сделай для нас Медину любимым городом. Так же, как ты сделал для нас Мекку любимым городом, и сделай для нас Медину еще более любимым городом. Васахиха, и исправь ситуацию. Исправь, измени ситуацию в Медине». И с приходом пророка Аллах исправил, изменил ситуацию в Медине. Аллах Тааля дал баракат этому городу. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, так полюбил Медину, дорогие братья. Имам аль-Бухари передает хадис, Анас ибн Малик рассказывает, всякий раз, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, возвращался из путешествия и видел стены Медины, вот они там она Медина, он начал гонять своего верблюда. А когда он был на коне верхом, он пускал своего коня галопом, потому что он любил. Это как, когда ты видишь, там, не знаю, любимую жену свою, да, когда с дороги, детей там, ты бежишь к ним, дети бегут к тебе. И вот пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он так любил Медину,
что даже гонял своего коня, чтобы быстрее оказаться в Медине. Этот хадис передал Аль-Бухари. И даже тогда, когда пророк вернулся в свой город с победой, Фатху Мекка, знаете, да? Аллах обратно вернул его в Медину. И оставил его где? Не в Мекке, а в том городе, куда он переселился. И ежедневно тысячи мусульман навещают его могилу и приветствуют его. Несомненно, дорогие братья, я не сравниваю Казань с Меккой и Мединой, но мы прекрасно с вами знаем, что некоторые города, они обладают большим баракатом, большим нуром, чем другие. И валлахи, дорогие братья, Казань – это такой город, где очень много бараката. Ибо этот город, он познакомил нас с вами. Он познакомил нас друг с другом. И тысячи людей оставляют свои родные деревня, села, города, страны и собираются в стенах этого города. Кто-то приехал сюда студентом за образованием. Это святое дело. Он на пути Аллаха. Он учится где-то в медицинском университете, приехал с Египта, Кагасу, да. Он ищет знания. И пока он не вернется к себе домой, он на пути Аллаха. И разве для нас не награда приютить его здесь, накормить ифтаром? Да? Это великая награда для нас. Кто-то переехал сюда на заработки. Халяль, рискуль халяль. Он ищет свой риск для себя, для семьи. Он на пути Аллаха. Он на джихаде. Он ищет халяльное пропитание. Поэтому, альхамдулилля, кто-то пришел за заработком, кто-то пришел сюда, просто приехал спокойно работать и жить мусульманином. Я, дорогие братья, уверен, что наши предки, они посвятили много искренних дуа, молитв этому городу и его жителям. И вот это как раз может быть результат их дуа. Казань – это город, в котором жили, трудились, писали свои труды наши великие ученые. Наши великие ученые. Это город, который привлекал всегда, заманивал великих писателей, поэтов. И, дорогие братья, вот то, что мы сегодня живем все в этом городе, мы имеем около 80 мечетей. Куда ни смотри, халяльные кафе, рестораны. Сегодня братья приходят с детьми и говорят: Хазрат, давайте выберем вместе, где нам никах провести. У нас столько ресторанов, кафе, где можно 100 человек, 200 человек собрать, сделать прекрасный праздник для молодых. Так ведь? Это же милость Аллаха. Это милость Аллаха. И где мы найдем еще такой город? Поэтому, дорогие братья, мы все обязаны быть благодарными этому городу. Мы должны любить его, служить его благополучию и просить у Аллаха бараката и мира. О Аллах, не спошли свой баракат, мир этому городу и жителям его. О Аллах, дай здоровье, бараката руководителям этого города, руководству республики, потому что, дорогие братья, именно они стоят на страже города, республики. Альхамдулилля, я всегда говорю, что мы должны делать дуа за наших руководителей. И никто в Аллахе, никто меня не просил этому и не просит этому, дорогие братья. Это сунна пророка. Это всегда делали за своих халифов, за руководителей дуа. Потому что, как говорили ученые, когда исправляется голова в теле, исправляется все тело. Поэтому от руководителя зависит баракат. Если Аллах хочет погубить, в Коране есть аят, если Аллах хочет погубить какой-либо народ, Он назначает к нему тирана, который губит свой народ. И в истории мы это все с вами знаем. Поэтому, альхамдулилля, Аллах исәнлек берсен, Рөстәм абыйларыбызга да, Илсур абыйларыбызга да, башкаларга да, бу җәмәгать Аллаһның рәхмәтедер. Я Раббым, Рамазан буе безгә хезмәт итүче кардәшләребездән, пешекче апа-абыйларыбыздан, ай буе безгә вагазлар сөйләгән остазларыбыздан, шушы мәчетләребезне, шушы ифтар бүлмәләребезне карап, чистартып, тазартып торган кардәшләребездән разый бул. Я Раббым, безгә шушы мәчетләребезне төзекләндереп, яңартып, гасырлар буе шушы мәчетебез, Кабан арты мәчете Казанның күрке булып торырга язсаң иде. Альхамдулилля, җәмәгать, менә шушы айларыбыз үтте.
Әлхамдулилля, бүген без сезнең белән бәйрәм итәбез. Кичә кардәшләребез балаларыбызга бигрәк тә шатландылар. Зур итеп салют, фейерверк ясадылар. Иншалла, без аны башка бәйрәмнәрдә дә куябыз. Нигә кемдер үзенең бәйрәмендә бәйрәм итсә, без мискин булып утырырга тиеш. Шулай бит. Шуңа күрә Алланың рәхмәте яусын аларга да һәм җәмәгать барыгызны да чакырам. Бүген безнең бәйрәмнәребез дәвам итә. Дорогие братья, сестры, сегодня у нас семейный праздник состоится в Центральном парке города Казани в 13:00. В 13:00 начало. Дорогие братья и сестры, они целый месяц готовились, писали сценарий. У нас ведущий Айрат, наш брат, с Москвы сейчас прилетел, чтобы порадовать нас, вас с вами. Поэтому будут выступления. Давайте, вот я целый месяц видел в мечети детей. Они постились, машалла, они таравих выстаивали. Это не только в нашей мечети, везде так. Поэтому подарите им праздник. Субханаллах, придите, дорогие братья, там и еда будет, и это будет, денег побольше возьмите. Это не хутба, поэтому можно посмеяться и улыбнуться. Поэтому, дорогие братья, давайте поднимем вот это знамя праздников ислама. Это же праздник, который Аллах нам не спаслал. Поэтому давайте возвеличивать эти праздники. Дорогие братья, не забудьте, у кого его любимые родители живы-здоровы, позвоните им, поздравьте их с праздником. У кого есть возможность навестить их, навестите своих родителей, они этого достойны. Поздравьте свои семьи, своих детей, своих соседов, своих знакомых, поздравьте с этим днем. Про этот день должны знать все. Это сунна пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. И за каждое поздравление мы получим награду.